Исәнмесез турыдан туры эфирда Татарстан хәбәрләре, студияда Айгөл Бәдретдинова бүген программада. Шүпне айырым түгеле бергәләп яндырырга. Нет необходимости в досрочном разделении мусора. Бүген Татарстан президентын инде проект тәкъдим иттеләр. Булар хакында Нияз Рахман. Birinchi Respublika экология форумы. Хәзерге вакытта ниндидер аңлаш алмайчык килеп чыга. Татарстан бизнесы һәм җитештерү предприятиеләре экологияны яхшыртырга әзерме? Айзат Шаңнардан. Яшәргә яраксыз шартлар. Спрашивали, где кушать, где еду берет, там воду. Все на улице. Ни өчен бөгелмәдә яшәүче ялгыз ир-ат куркыныч шартларда яшәргә мәҗбүр һәм кем аңа ярдәм итә ала? Филүзә Хәмидуллина. Укырга бер кайчанда соң түгел. Тәҗрибәмне арттырырга дип, слесарь подвижного состава укырга дип кирдем. Татарстанда пенсия яшенә җиткән күпме кеше яңа һөнәр үзләштергән теләк белдергән. Шулпан Касымов сюжетында. Татарстанда шүп яндыру заводын төзү яңа бурылыш алырга мөмкин. Бүген Татнефтехиминвест холдинг оешмасының чираттагы утырышында президентка уникаль проект тәкъдим иттеләр. Инде Америка Кушма Штатларының Мичиган штатында төзелгән завод шүпне айрым түгеле бергә җыеп эшкәртү мөмкинлеге бирә икән. Төп үзенчәлеге калдыкларны утта түгеле пар ярдәмендә эритеп икенче чималга җибәрү. Бүген каралган тәкъдимнәр турында Нияз Рахман. Отсутствие раздельного сбора делает возможным начать реализацию проектов уже буквально завтра. Санкт-Петербургтан килгән Артем Воловиков уникаль проект тәкъдим итә. Ул табигый калдыкларны җыю, аларны эшкәртү буенча яңа технологияләр куллану өлкәсендә зур ярдәм булырга мөмкин. Шул исәптән монда аерым җыю каралмаган. Монда завод АКШның Мичиган штатында инде бар. Икътисади яктан да, технологияләр буенча да ул шактый үзенчәлекле. Твердые коммунальные отходы попадают на измельчение. Араланмаган табигый калдыклар реакторга эләгә һәм анда 150 градуста су пары белән эшкәртелә. Анда барлык органик матдәләр, ризык калдыклары юкка чыга. Нәтиҗәдә без биомасса алабыз. Бу төсле һәм кара металл, пыяла һәм пластмасса катнашмасы. Икътисади яктан проект дәүләт субсидияләреннән башка да тормышка ашырылырга мөмкин. 150 мең тонна шүп эшкәртергә мөмкин. Заводның бәясе 2,7 миллиард сум. Аларга киткән чыгым 2-3 ел эчендә капланырга да мөмкин. Объем инвестиций 2,7 миллиарда. Окупаемость 2-3 года. За счет чего она окупается? За счет основная выручка. Төп табыш химик продуктларны сатудан килә. Мәсәлән, пластиктан алган табыш 1 тоннага 40-45 мең сум. Президент проектны тирәнтен өйрәнергә кирәкте. Иң мөһиме ул бүген сәнәгать һәм җылылык предприятиеләрендәге парны файдаланырга мөмкинлек бирә. Мы обязательно, если можно, мы бы послали наших людей на этот завод. Әлеге АКШтан кала бу заводны Россиядә Татарстанга гына тәкъдим иттеләр. Инде илдә эшләп килүче проектлар турында Россия эксперт үзәгеннән Максим Кобин таныштырды. Сүз экспортка чыгаручы компанияләргә финанс һәм иминиятләштерү буенча ярдәм күрсәтүгә корылган. Президентом поставлена задача к 2024 году 2 с лишним раза, 2,2 раза увеличить экспортную продукцию, не сырьевую. Я думаю, и пластмассы наши, и продукции нефтепереработки. Значит, вот сейчас несколько по средствам защиты большое предприятие, потом на особый экономический зона Алабуга. Россиянең Менделеев исемендәге химик техник университеты белгечләре уникаль аэрогель Татарстанда күп тармакта файдалы булыр иде ди. Теплоизоляционный материал является высокоэффективным и актуально его применение. И, собственно, во всем мире сейчас его применяют в нефтегазовой отрасли, в химической промышленности, для теплоизоляции криогенных или холодильных установок, например, различных. На самом деле это новый материал, и он нужный. Неплохо бы предприятие такое создать, рафинат. Бүген яңгыраган башка проектларында президент наклап өйрәнергә чакырды, чөнки бары тик төрле яктан бәйләгәч кенә ныклы сөйләшүләр алып барырга була. Нияз Рахман, Рамзил Гарипов, Яңа Гасыр каналы. Татнефть компаниясе киләсе 2 елга төп IT проектларын раслады. Алардан көтелгән икътисади нәтиҗә 12 миллиард сум. Планнары директорлар советының чираттагы утырышында игълан иттеләр. Ул Рөстәм Миңнеханов җитәкчелегендә уза. Компания бәяләвенчә, узган ел чыгарыла торган нефть күләме 30 миллион тоннадан арткан. Утырышта шулай ук компаниянең 2018 елга инвестиция программасы үтәлеше һәм 2019 елга программа турында сөйләштеләр.
Татарстан предприятиеләр экология реформасын әзерләнә. Бу хакта бүген беренче экология форумында сөйләштеләр. Россия президенты үз юлламасында бу мәсьәләгә аерым тукталган иде. Һаваны пычратуны киметергә кирәк. Моның өчен зыянлы матдәләр чыгаручы предприятиеләргә датчиклар куячаклар. Җитештерүчеләр яңа таләпләргә никадәр әзер. Айзат Шаймарданов репортажында. Экология мәсьәләсе Владимир Путинның еллык юлламасыннан соң аеруча актуальләште. Ул вакытта ил президенты һаваны пычратучы зыянлы матдәләр 20%-ка кимергә тиеш дип белдерде. Максатлар зурдан һәм бу беренче чиратта предприятиеләргә кагыла һәм бүгенге очрашуда җитештерүчеләр белән хакимияттың очрашуы аеруча символик мәгънәгә ия. За 6 лет объем загрязняющих выбросов в атмосферу здесь должен сократиться не менее чем на 20%. А чтобы ни у кого не было соблазна уклоняться от решения такой задачи, нужно четко установить ответственность промышленных и других компаний. Бу беренче республика экология форумына да төрле предприятие вәкилләре җыелды. Залда 200 кеше. Законодательство бик күп үзгәрешләр кертелде. Хәзерге вакытта ниндидер аңлашылмаячак килеп чыга. Менә Росприроднадзор һәм Министерство экологии сорауларны без аларга бирәбез, ниндидер җавап көтәбез. Әмма дә ләкин хәзерге вакытка конкрет сорауга конкрет җавап алып булмый. Менә шушы экология форумында менә шул сорауны бирәбез, сорауга безгә җавап бирә. Яңа үзгәрешләрне тикшерү органы җитәкчесе яңгыратты. Предприятиеләрне 4 категориягә бүләчәкләр. Зыянлы матдәләрне азрак чыгарган саен тикшерүләр дә шуның кадәргә кимиячәк. Практически предприятие может выбросить. Предприятиеләр зыянлы матдәләр чыгара, инспектор килеп җиткәнче алар юкка чыккан була. Шуңа да біз предприятиеләрне категорияләргә бүлдек. Беренче категориядә датчиклар куелачак. Алар онлайн режимда һаваның пычранганын күрсәтәчәк. Предприятия могли модифицировать свои производственные мощности таким образом, чтобы они... Хәзер предприятиеләр үзләренең җитештерү куәтләрен экологиягә зыян китермичә эшләтергә тиеш. Экологияны яхшырту предприятиеләргә генә кагылмый. Владимир Путинның юлламасында әйтелгәнчә, чүпне аерып җыюны 8%-тан 60%-ка кадәр җиткерергә кирәк. Яшел тыюлыкларда да зур чикләүләр керә. Айзат Шаймарданов, Александр Лобанов, Яңа Гасыр каналы. Террорчылар сәүдә үзәген һәм парковкасын шартлата, җинаять урынынан урманга кача. Бүген Казанда әнә шундый сценарий буенча өйрәнүләр узды. Аны илнең террорга каршы комитеты оештырды. Максатлары тәртип сакчылары, полиция, коткаручылары, җирле хакимият органнарының гадәттән тыш хәлләрдә үзара бәйләнешен тикшерү иде. Өйрәнү нәтиҗәләре тәртип сакчыларының да, коткаручыларның да тиешле профессиональ дәрәҗәдә эш итүен күрсәтте. Уты, суы, газы да юк, үзе дә беркемгә кирәк түгел. Бөгелмәдә яшәүчеләр әнә шундый шартларда дистә еллар яшәп ятучы ялгыз картка тап була. Коммуналь хезмәтләрне аңа түләмәгән өчен өзгәннәр. Тора торган урынында торак дип әйтүе кыен. Бәдрәфе балконда, йоклавында, идәндә йоклый. Бердән-бер туганы икенче группа инвалидлыгы булган Фәрит Әгләмовтан баш тарткан. Бу бабай ничек итеп тормышның төбенә төшә? Аннан чыгарга мөмкинлек бармы икәнен Филүзә Хәмидуллина ачыклады. Ну, на вид самое страшное здесь это туалет. Бу фатирны бүген безнең камераның утыгына яктырта. Электр чыбыклары төптән өзелгән. Газ белән суны 3 ел элек үк туктаталар. Никак у него обустроился, он только здесь спит, и все, мы заходим, он всегда тупо здесь лежит. Мондый шартларда яшәүче инвалид бабайны Максим табып ала. Егет өстәге фатирга ремонт ясаган була. Ул бүген йөзен күрсәтергә теләмәде. Мы сразу, получается, начали, вот я видео снимать, я так и понял, что сейчас попробуем, я говорю, где-то... Без бабайны бу хәлдә күргәч видеога төшерә башладык. Әйдә сезне интернетка куябыз, ярдәм итәргә теләүчеләр табылачак дидек. Өмете өзелгән аның, соранып йөрми, эчми дә дип сөйләде күршеләре. Ну кушаю, чай, пирожок там беру. Фәрит Әгләмов 66 яшь, психик авыру белән яшьлектән үк исәптә тора. Соңгы тапкыр хастаханәдә 80нче еллар ахырында ятып чыга. Баласы да, хатыны да юк. 2013 елда аның аркасында подъездда янгын чыккач, күршеләре төрле урыннарга хат яза. В ответ на коллективное обращение, вот это вот пожара, все это... Коллектив белән язган хатка мондый җавап килде. Хастаханәгә мәҗбүриләп дәваларга яткырырга, әмма әле дә аны алып китүче булмады. Без менә янгын чыгарыр дип куркып яшибез, үзен белештерми сорасаң, минем бар да яхшы ди. Суны урамнан алып керә. Район җитәкчелеге ялгыз инвалид хакында моңарчы белмәгән булып чыкты. К сожалению, данный факт нами был установлен только после того, как было обращение в социальных сетях. Кызганычка каршы без әлеге фактны социаль шелтердән генә белеп алдык. Шунда ук аның янына чыгып киттек. Хәзерге вакытка фатирда ремонт ясар өчен смета төзелде. Шулай ук аны дәвалау буенча да эш алып барабыз. Фәрит Әгләмовның туганының улы барлыгы да мәгълүм. Ул бердән-бер якын кешесе һәм шушы фатирда теркәлгән. Шуның белән шул. Әгәр дә егет социаль яклау идарәсенә барып гариза язса, социаль хезмәткәрләр аны үз канаты астына ала алачак. Әмма кайчан ул туганының намусы уяныр, билгесез. Бөгелмәдән Филүзә Хәмидуллина, Ирек Хәбибуллин, Яңа Гасыр каналы.
Юллар кордан чистартылмага шашыгыч ярдәм машинасы урамга кыра алмаган. Кан басымы күтәрелгән 66 яшьлек ханымны экскаватор чүмешенә утыртып алып чыгалар. Апас районының Уртабиябаш авылында шундый хәл була. Бу очракны прокуратура тикшерә башлый. Ни өчен юллар вакытында чистартылмаган соң авыл җирлеге башлыгына карата административ эш ачылган. Тикшергәннән соң Апас районы прокуратурасы авыл җирлеге башлыгына кисәтү ясаган. Анда закон бозуга сәбәпче булган хилафлыкларны бетереп, гаепләрне җавапка тарту турында әйтелде. Моннан тыш авыл җирлеге башлыгына карата да юлларны чистарту буенча тиешле чара күрмәгән өчен административ эш ачылган иде. Хәзер эшнең материаллары җәмәгать судына җибәрелде. Бүген Шәмбалыкчы авыл җирлеге башлыгы белән телефон аша элемтәгә кердек. Авылда юллар чистартылмау сәбәбен ул техника юклыгы белән аңлатты. Иртәдән көчле җил булды, киченнән тотынды. Иртә 2 көне буе барды моны пурга. Бу җырттыра ара инкер яши торганнан где-то бер 4-5 җырт аркылы. Анда сплошный ачык урын. Менә бу ачык урыннан кырлага бөтен карны китерә. Шуның өчен трактор әлгерә алмады. Укырга бер кайчанда соң түгел, бүген парт артына метроэлектротранс хезмәткәрләре утырды. Бу лаеклы ялга чыгарга 5 ел калучылар. Быел Татарстан буенча 2000 кеше яңа һөнәр алырга әзер. Аларны укытырга һәм яңа эш урыны бирергә 77 оешма теләк белдерә. Белем алырга килгән егетләр белән хәбәрчеләрбез дә аралашты. Фирдан Мөхәммәдияров 33 ел буе трамвай депосында эшли. Күбрәк белмәкче метроэлектротранс оештырган курсларга языла. Исәбе лаеклы ялга чыккач та эшләргә. Тәҗрибәмне арттырырга дип, слесарь подвижного состава укырга дип кирдем инде. Здесь элементы оси колесной пары. Яңа һөнәр үзләштерүчеләр арасында Андрей Чугунов та бар. Ул 13 ел буе инженер булып эшләгән. Лаеклы ялга чыгарга берничә ел бар әле. Шуңа үзенә яраклы һөнәр үзләштергә уйлый. Ярты елдан соң ул да күчмә составны ремонтлау буенча слесарь квалификациясын алачак. Мин әлеге һөнәрне яшь чакта ук үзләштерергә теләгән идем. Нишләптер ул вакытта миңа бик авыр тоелды. Хәзер бу дәресләрдә утыру да җанга рәхәт. Без укытабыз слесарь по ремонту подвижного состава метрополитена и слесарь по ремонту электрооборудования подвижного состава метрополитена. Укуны башладык 26 февральдан 18 июльгә хәтле. Монда 30 кеше белем ала, дәресләр мәктәптәге кебек атнага 6 тапкыр. Татарстанда быел 2000-нән артык кеше укытылачак. Кадрларны яңадан әзерләү буенча КАМАЗ, Водоканал, Карпов исемендәге завод һәм Казан аэропорты хезмәттәшлек итәргә әзер. Өлкән кешеләрне кем әле бүгенге көндә пенсиягә чыкмаган, кемгә пенсиягә хәдәр пенсия алдында 5 ел, аларны без бүгенге көндә укытабыз һәм безнең республикабызда 77 эш бирүче шул программада катнаша. Яңа һөнәргә дә өйрәтәләр, яшәү минимумыннан азрак керем алучыларга исәп-хисап та ясыйлар. Элек пенсионерларга бу сумманы яшәү минимумына җиткерү өчен ташлама каралган иде. Әмма пенсия индексациясе буенча ташламалар күләме кимеде. Владимир Путин үз юлламасында аларның түләүләрен тулы күләмдә кире кайтарга күрсәтмә бирде. Чулпан Касыймов, Рамзил Гарипов, Яңа Гасыр каналы. Хыяллар чынга бер аша икән, ул Сарманда яшәүче Илнур Ханнановка спорт белән шөгыльләнү өчен югары технологияле махсус протез бүләк иттеләр. Илнур икенче төркем инвалид, бер аягын юл транспорт хәрәкәтендә югалткан. Шуңа да карамастан сноуборд белән шөгыльләнергә ярата. Ләкин спорт өчен аңа гадәти протезлар туры килми, сынарга мөмкин. Илнур Ханнановның яңа үрләр яулавын без гыйнвар аенда күрсәткән идек инде. Аның максаты Паралимпия уеннарында катнашу. Протез ортопед үзәге ярдәме белән спортчы зур хыялына бер адым якынайды. Илнур Ханнановка кыйммәтле протез бүләк иттеләр. Сез Татарстан хәбәрләре тапшыруының төп чыгарылышын карыйсыз алдағы минутларда. Казан губерниясендәге һөнәри осталык ярышларына 100 ел. 20-нче гасыр башында эшче һөнәрләрдә ничек ярышканнар? Айгөл Бәдретдинова репортажында. Татар теле курслары үзенчәлекле шамаилләр һәм борынгы Коръән китабы. Аны Апанаевлар нәселе дәвамчылары алып килде. Ул да хәтта алар музейларда юк. Буларның барысында нәрсә берләштерә? Бу хакта тулырак Рания Абдрахманова. Татарстан һәм Үзбәкстан элемтәләрне ныгыта. Бүген Казанда ике яклы хезмәттәшлек үсеше хакында сөйләштеләр. Татарстан президенты Рөстәм Миңнеханов Үзбәкстан генераль консулы Фәриддин Насыровны кабул итә. Ул әлеге вазифага әле күптән түгел билгеләнгән. Рөстәм Миңнеханов аңа эшендә уңышлар теләде һәм Казанда Үзбәкстанның дипломатик вәкиллеген ачу карарын хуплады. Бу сәүдә, икътисади һәм гуманитар элемтәләрне югары дәрәҗәгә күтәрү мөмкинлеген бирәчәк, ди президент. Узган ел ике арада товар әйләнеше 57% артып, $146 миллион җитә.
Быйыл Казан халыкара ярыш World Skills-ны кабул итәчәк. Аның тамырларына күз салырга вакыт. Баксаң, һөнәри осталык буенча беренче ярышлар 100 ел элек Казан губернасында ук үткәрелә башлаган. Дөрес, эшчеләрнең ярминкәсе, күргәзмәләр форматында беренче сәнгать уку йортлары да нәкъ менә 20нче гасыр башында ачыла башлый икән. Моны исбатлаган документларны бүген Татарстанның дәүләт архивы күрсәтте. 19 гасыр ахыры Казан губернасы тимерчелек, агач, тире эшкәртү, чүлмәк ясау кебек кул эшләре популяр. Губерна мәктәпләрендә хезмәт дәресләре укытыла. Әмма җиңел сәнәгатьне үстерү өчен бу гына җитми. Шуңа эшче һөнәрләрне популярлаштыру максатыннан күп кенә байлар үз йортларында җитештерү ача. Мәсәлән, Фатыха Аитова мәктәбе. Бай сәүдәгәрләр йорты хәйриячелек белән генә шөгыльләнеп калмый, татар кызларын тегәргә, чигәргә һәм тәмле ашлар пешерергә өйрәтә. Шулай итеп барлыкка килә дә дизайнер һәм ашсу осталары мәктәбе. Һөнәрчеләр зур кыйммәткә ия була башлый. Шуңа Казан губернасының җирле идарә системасы 20нче гасыр башында 12дән артык сәүдә сәнәгать мәктәбен ачарга карар кыла. Алар үз чиратында зур чыгымнар сорый. Иганәчләрне чираттагы юл белән җәлеп итәләр. Было решено Казанга һөнәрчелек буенча белгечләрне чакырырга карар кылына. Россия империясының 30 губерниясеннән, шулай ук Германия, Италия, Венгрия, Швеция, Франция, Бөекбританиядан 40лап фирма үз сәнәгать продукциясын алып килә. Казанның Горький паркы нәкъ менә биредә 100 ел элек 1909 елда Казан губерниясенең беренче масштаблы һөнәрчелек күргәзмәсе уза. Әлбәттә, ул вакытта бу территория башкача була. Менә аның картасы. Бер урында күп санлы йортлар, ачык мәйданчыклар, анда сәнәгать эшләнмәләре, зәркәнчелек үрнәкләре һәм тагын бик күп башка һөнәрләр. 3 ай дәвам иткән ярминкәдә 200 меңнән артык кеше була. Үз стендларын сәүдә министрлыгының уку йортлары, сәнәгать мәктәпләре, заводлар тәкъдим итә. Халыкара күргәзмәдә атаклы Алафузу фабрикасы да катнаша, аның диварлары бүгенгә кадәр сакланып калган. 20нче гасыр башында биредә күн эшкәртәләр, җитен өрлиләр. Билгеләп үтәргә кирәк, ул вакытта җитәкчеләре Иван Иван улы Алафузов үзенең шәкертләрне һөнәри белемнәрен арттыру өчен күп нәрсә эшли. Мәсәлән, профильле уку йортларын булдыра. Совет чорында исә һөнәри техник белем бирү дәүләт карамагына күчә. Фабрика, заводлардагы укыту мәйданнары бүгенге ПТУларга әверелә. Эшче студентлар матур форма кия. Бер Казанда гына 40нчы елларда 60тан артык көллият исәпләнә. Станокта эшләү, эретеп ябыштыру 60нчы елларда беренче конкурслар үткәрелә башлый. World Skills-тан аерыла әлбәттә. Лучше по профессии среди пахарей. Мәсәлән, сабанчылар конкурсы бик үзенчәлекле була. Анда тракторны фигуралы йөртүдә, граната ыргытуда, запчастлар алыштыруда, тракторга никадәр тизрәк йөгереп җитүне дә тикшергәннәр. Сталыкта ярашуны быел World Skills-та дәвам итәчәкләр. Димәк, 100 еллык тарихы булган хәрәкәтнең ел язмасы дәвам итә. Айгөл Бәдретдинова, Данил Филатов, Яңа гасыр каналы. 3 сәгатьтән башлап 2 көнгә сузылган имтиханнар бу көннәрдә Мамадышта чын мәгънәсендә эш кайный. Политехника көллиятендә World Skills стандартлары буенча күрсәтмә сынаулар бара. Анда студентлар авыл хуҗалыгы машиналарында эшләп карап, экспертлар алдында имтихан тоталар. Сынаулар барышын хәбәрчеләребез дә күзәтте. Күрсәтмә имтиханнар тапшыру өчен республикада 6 үзәк билгеләнгән. Олар Актаныш, Кукмара, Сауба, Этне һәм Мамадыш районнары. Мамадыш политехник көллиятендә инде имтиханнар башланды. Биредә 4 мартка кадәр Балык бистәсе агротехникумында белем алучы студентлар сыналачак. В принципе, то же самое, как и у нас. Монда шартлар бездәге кебек, тик барыбер башка җирдә имтихан тапшыру дулкынландыра, гомумән барда яхшы оештырылган. Күрсәтмә имтиханы World Skills стандарты буенча тапшырыла. Сынауда чын җитештерүдәге кебек шартлар булдырылган. Студентларның белем дәрәҗәсен укытучылар түгел, бәйсез экспертлар шул исәптән предприятие һәм оешма вәкилләре бияли. Имтихан нәтиҗәсе буенча укучылар Skills паспорт ала. Шушы модульләрне эшләгән нәтиҗәләр безнең иң соңгы системага кертелеп, система электронны буларны бөтенләй шотлап чыгара дагын. И шушы нигезләр буенча безнең егетләргә skill паспорт бирелә. Менә шушы эшләгән шурындагы модульләрнең һәрберсенең 20 балдан максимальный итог ясала 80 балга, шул 80 балны күплесен алар җыялганы күренә инде. Авыл хуҗалыгы машиналарын эшләтү компетенциясе 4 модульдән гыйбарәт: электрожиһазланышы, двигатель, механик привод һәм җир эшкәртүнең төгәл системасы. Һәрберсен үтү өчен 3 сәгать вакыт каралган. Кай вакыт имтихан шулай 2 көнгә сузыла икән. С 2020 года 2020 елдан башлап World Skills стандартлары буенча күрсәтмә имтиханнар бар көллиятләр урта һөнәри белем бирү йортларына кертеләчәк. 17 елдан башлап шундый апробациялар үткәрелә башлады. Без ресурс үзәк булып торабыз. Күрсәтмә имтиханнар World Skills Россия берлеге тарафыннан әзерләнгән ахырда алган Skills паспорт дипломга өстәмә документ булып тора. Ул шулай ук студентка эш табарга да ярдәм итә. Чөнки хәзер өстенлек кулы эш белгән хезмәткәрләргә. Мамадыш телевидениесе белән берлектә Гөлназ Гыниятова, Яңа гасыр каналы.
Мәшһүр җырчы Илһам Шакировның арабыздан китүенә бүген 40 көн булды. Бүген Мәрҗани мәчетендә баш казый Җәлил хәзрәт Фазлыев Коръәннең изге аятларын Илһам абыйның рухына багышлап укыды. Бөтен иҗат гомерем татарны татар итеп калдыруга, аның милли тойгыларын уятуга багышланып үтте. Аны җырлап кына түгел, сөйләп аңлатып йөрергә дә туры килде дип әйтә торган була Илһам Шакиров. Аны искә алырга дип мәчеткә җырчылар, язучылар, әдипләр җыелды. Безнең һәрберебезгә дә менә үзләренең моңларын көтеп калдырганнардыр дип уйлыйм. Бәлки менә шулар да безне җыр сәхнәсенә чакыргандыр безне. Аларның мин уйлаган гомерлек кешеләрдер дип. Алар мәңге дә китмәсләр шикелле. Бу безне берләштереп тора. Менә безнең бүген бер форсат туры килде. Аның 3-сен үткәрдек, 7-сен үткәрдек. Бүген 40-ны үткәрәбез инде. Ул форсат. Татарны берләштерү өчен, татарны барлап тору өчен, моңыбызны барлар өчен, берлеге бөтенлегебезне саклар өчен мин ул символ дип саныйм. Ул һәрвакыт безнең күңелебездә була. Шул безнең милли идеябыз шикелле. Борынгы Коръән китабы үзенчәлекле шамаилләр сирәге очрый торган фотосурәтләр. Бүген Казан кооператив институтында шундый экспонатлар урнаштырылган татар мәдәни үзәге ачылды. Аны уку йортында белем алучы студентлар теләге белән оештырганнар, үзәк нәрсә белән шөгыльләнәчәк һәм милләтне саклауда нинди роль уйный? Рания Абдрахманова белеп кайтты. Тамашачылар алдында татар халык биюе, залда алма төшерлек урын юк. Институтта татар мәдәни үзәге ачылу тантанасына күп санлы галим, фән, әдәбият һәм сәнгать эшлеклеләрен чакырганнар. Милли мәдәни үзәк үз юнәлешен табып, безнең йолаларыбызны, гореф-гадәтләрне, телебезне, аннары милли аңыбызны үстерүдә үз өлешен кертер дип һичшиксез уйлыйм. Монда аңлап алганнар безнең халыкның үткән юлын һәм инде менә бу башлангыч мин уйлыйм башкаларга да үрнәк булсын иде. Үзәк музеенда да чын хәзинәләр урнашкан. Бу шамаилләр, картиналар, фотосурәтләр 19-20 гасырларга караучы көнкүреш әйберләре. Үзәкне гомумән студентлар фикерен исәпкә алып оештырганнар. Яшь буынга әгәр дә студент якларында ук әгәр дә аңа сеңдерсәң, ул бары күңеленә сеңәчәк. Шуңа күрә безнең бөтен максатыбыз менә бу татар мәдәният үзәген эшләтеп җибәрү. Сезгә ул кирәкме? Һәм сез анда йөрәячәксез, нәрсә өйрәнәчәксез анда? Әлбәттә, без анда йөрәячәкбез. Ул безгә бик кирәкле әйбер. Без анда үзебезнең татар телебезне дәвам итәчәкбез. Әлбәттә йөрәячәкбез, чөнки шушында йөреп без үзебезнең татар телебезне барыбер дә ничек әйтим, аны югалтмау чараларын үткәрәчәкбез. Үзеңнең татар теленне белү, онытмау һәм аның дәвамын булдыру безгә бик мөһим. Күренекле шәхесләр яңа үзәк ачылу белән котлап шигырьләрен дә яңгыратты. Тәкъдир шундый безнең. Бик аздан да улы шатлык табаларга сөенергә кирәк безгә. Күпләр исемен саклап калыр өчен маңкырт булып җирдә җайлашты. Казан кооператив институты базасында ачылган татар мәдәнияты үзәгендә мәгариф укыту чаралары да алып барачаклар. Якын киләчәктә биредә татар телен өйрәтү курслары ачылырга тиеш. Рания Абдрахманова, Илшат Мөхәммәтов, Яңа гасыр каналы. Татарстанда табылган юлбарыс баласы яңа өйле булачак. Республика президенты кушуы буенча аны Казан зоботаника бакчасына тапшырачаклар. Бу хакта Казан Кремле хәбәр итә. Рөстәм Миңнеханов интернетта хайваннарны яклаучылардан килгән петицияны күрде. Әлеге вакыйга аны битараф калдыра алмый. Шуның өчен әни юлбарысны Казанга алып киләчәкләр, ди Лилия Галимова. Исегезгә төшерәбез, юлбарыс баласын полиция хезмәткәрләре Чаллыда наркотик матдә сатучыларын тоткарлаганда табып ала. Соңыннан аның белән запашный циркы кызыксына башлый. Ләкин петиция авторлары юлбарысны Татарстанда калдыруны сорап яза. Ул хәзер батыр гына түгел, матур да, уңайлы да. Казанның Батыр спорт комплексында капиталь ремонттан соң ярышларга әзерләү мөмкинлекләре тагын да артты. 1985 елда төзелгән бинаны яңартканнан соң танырлык түгел. Барлык бүлмәләр якты, иркен, комплексның гомуми мәйданы 4000 квадрат метр. Беренче катта төп зал урнашкан, трибуналарда утыргычлар 360 тамашачыга исәпләнелгән. Моннан тыш самбо, дзюдо белән шөгыльләнүчеләр өчен аерым заллар бар. Батыр спорт комплексында 700 артык спортчы төрле дәрәҗәдәге ярышларга әзерләнә. Татарстанның җыелма командасы да биредә күнегүләр үткәрә. Гомуми физик әзерлекне ныгыту өчен тренажер залы бар. Архитекторлар да эшләде. Бу спорт комплекс бинаны ДК Московский ясаган архитектор монда катнаш алды һәм менә шундый матур комплекс килеп чыкты. Һәрге вакытта монда 850 бала шатлана һәм дә инде монда 2 спорт шөгыльләнәләр, дзюдо белән самбо. Әлеге сәгатькә шундый яңалыклар иде. Кыска вакытлар рекламадан соң сезне һава торышы турында мәгълүмат көтә. Ә мин сезнең белән саубуллашам, исән-имин яшәгез. Исәнмесез, хөрмәтле телевизор караучылар.
Сифатлы һәм арзан шкаф күп телисезме? Данил мастерымны чынга ашырыр. Данил Сызык мастерлыкта РФ. Телефон 2-167-166. Янык погода сервисы мәгълүматы буенча көньяк-көнчыгышта. Бөгелмә Боулы Азнакайда карлы, 4 градус салкын. Төньяк-көнчыгышта Түбән Кама, Актаныш, Лабугада кар яучак. Температура 3 градус. Төньякта Минзәлә, Әгәрҗе Менделеевскида кар булу ихтимал, 3 градус салкын. Төньяк-көнбатышта Орчак, Укмара, Балтачта кар көтелә. Температура 3 градус. Болгар, Бой, Шүпрәледә болытлы һәм карлы. 2 градуска кадәр салкын булачак. Үзәктә Чиста, Нурлат, Аксубайда синоптиклар карлы көн вәгъдә итә. Температура 3 градус. Алда көннәрдә явым-төшемнәр бераз азая. Әмма температурада әллә үзгәрешләр көтелми. Агрозапчасть М сәүдә йорты трактор, комбайн һәм авыл хуҗалыгы техникасы өчен запас частьләр тәкъдим итә. Әлеге оригиналь запчастлар кулай бәйдән җитештерүче заводтан кайтарыла. Агрозапчасть М сәүдә йорты сезгә ныклы терәк булырга әзер. Ваш железный помощник трактор сломался и работа простаивает? Спешите к нам! Запчасти к тракторам, комбайнам и другой сельхозтехнике по выгодным ценам. В торговом доме «Агрозапчасть М». Телефон в Набережных Челнах 53 70 80. Башкалабыз Казанда да кар яуып бетәчәк. 1 градустан 3 градуска кадәр салкын. Көньяктан уртача тизлектә җил. Атмосфера басымы Төркемеш баганасының 739 мм тәшкил итә. Һаваның чагыштырмача дымлылыгы 83%. Төнлә көчле магнит бураны булу ихтимал. Сәламәтлегезгә игътибарлы булыгыз. Әлеге сәгатькә менә шулар сезне һава торышы белән Альбина Шихапова таныштырды. Алда көнегез уңышлы һәм файдалы үтсен. Сау булыгыз.